Ашура көне Мухаррам айының 10-нчы көненә килә. Бу көн бөек көннәрнең берсе. Шушы көнне Аллаһ Раббыбыз Фиргаунны гаскәре белән суда батырып, Мусаны Аллаһның аңа салаваты булсын һәм аның халкын Фиргауннан кутқарды. Аллаһка рәхмәт йөзенән бу көнне Муса сыңынан пигамбәрбез саллаллаһу алейхи ва ораза тотканнар. Ибн Габбастан Аллах аларның икесенән дә разый булсын хабар ителә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейхи ва саллям Мәдинәгә күчеп килгәч, кешеләрнең Мухаррам аеның 10-нчы көндә ураза тутуларын күрә. Кешеләр аңа бу бөек көн. Бу көнне Раббыбыз Фиргаунны суда батырып, аннан Мусаны кытқарды. Һәм Муса рахмәт йөзенә бу көнне ураза тота торган булган дип әйттләр. Бу хәбәрнең ишеткәч Пәйгамбербез сәллаллаһу алейхи ва сәлам: "Мин бит Мусаға бу кишләргә караганда якынракмын?" дип, үзе дә ораза ту да башлый. Һәм башкаларга да бу күнні ораза тудыны әмер итә. Бу күнні ораза тутуның фазиляты бик зур. Шу ши ураза ораза туту 1 ел буе эшләнгән гынахлар кечрелүенә саеп булып тора. Пәйгамбербез сәллаллаһу алейхи ва Гашура көнендә ураза тотуның әҗир савабы бер ел буе эшләнгән гынахлардан чистарыну. Кем дә кем бу айның 9-нчы дә ураза тотса, аның әҗир савабы тағында да күбрәк